Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Иҗади чәршәмбе». Артист кешенең ярты гомере юлда уза диләр. Бу чыннан да дөрес сүзләр. Менә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең 85 еллык тарихында күпме генә юллар узылмаган һәм нинди генә шәхесләр әлегә юлдан узмаган икән. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары ерак сәфәргә кузгалдык. Әлеге автобуста инде күп еллар ансамбльдә иҗат иткән артистлар белән бергә ансамблебезнең яшь артистлары да биредә. Менә минем янәшәмдә ансамблебезнең яшь артисты Балык бистәсе егете Алмаз Сафин. Бүгенге көне күңелләргә шатлыклары бирсен әле. Үтеп киткән көннәрдән дә яхшырак булсын әле. Бәхет өчен яшигәле бүген дә иртәгә дә ташып тора. Алмаз, менә син үзеңнең ансамбльгә беренче килгән көнеңне хәтерлисеңме? Әлбәттә хәтерлим, Рамил Рамазанович, бик зур рәхмәт. Май айы иде инде ул 2013 ел. Беренче тапкыр курка-курка ансамбль капкаларын, ишекләрен ачып кирдек. Шундый матур погода иде, кояш, һава торышы, кояш әлдә хәтердә. Шул көннән инде менә әкрен генә 9 ел үтеп тә китеп бара шушы юллар белән, гастрольләр, концертлар белән. Күңелле, Аллага шөкер, матур гына эшлибез, матур гына яшибез. Менә бу Пермь ягына барабыз хәзер, кич белән Алла бирсә барып җитәргә тиешбез. Каршы ал безне Пермь. Кәефләр яхшы, Аллага шөкер, барыгызга да исәнлек, саулык телибез. Менә чыннан да 9 ел узып киткән икән индеме? Әле кичә генә менә синең Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлап, шундый дәрте ташып торган яшь егетнең ансамбльгә килеп кергәнен мин әле менә бүгенгедәй хәтерлим. Менә Алмаз әйт әле, ни өчен менә эстрадага китмәдең, ә менә җыр һәм бию ансамблен сайладың, әйт әле. Бу бик яхшы сорау инде. Менә инде бөтен җирдә дә бу сорауны бирәләр. Ничек дип әйтим инде, җыр һәм бию ансамбле ул иң беренче чиратта төпле эш урыны. Һәм дә инде икенче чиратта ул үзенә күрә бер тормыш. Монда бик җитди кешеләр эшли, монда күңелле, монда туганнар кебек яши барлык кеше. Икенче көнгә монда ничек дип әйтим инде. Ниндидер җитдилек бар. Шуннан да бер гаилә кебек инде. Бер гаилә кебек. Син җитди дип әйтәсең, җитди дигәч халык куркып калырга мөмкин. Бигрәк тә җитди кешеләр эшли икән монда, теге усал кешеләр, шундыйрак теге бик кешеләр дип. Артистларны бит инде алай бик җитди кеше итеп белми халык. Аларны күбрәк теге хисле кеше, мәзәк кеше дип беләләр бит инде. Менә шушы ансамбльгә килеп кергәч кыен булмадымы сиңа? Менә монда бит инде чыннан да 30 елдан артык эшләгән кешеләр бар коллективта, инде ярты гомерләрен шушы биргән кешеләр эшли коллективта. Менә син яңа гына эшли башлаган егет, менә сиңа авыр булмадымы? Кемнәр сиңа ярдәм итте менә беренче эшли башлаган көннәреңдә? Һәм гомумән эстрада тыңлап үскән егет буларак менә шушы халык җырларын башкарырга, фольклор әсәрләрен башкарырга авыр түгелме? Авыр дип, аның авыр вакытлары да булгандыр инде әлбәттә, ләкин ничектер барыбер кирип китәсең инде ул бер эшли башлагач, шул дулкынга кирип китәсең. Әлбәттә башта
кыйынрак кебек иде, чөнки үзегез әйтмешле 20 ел, 30 ел сәхнә тоткан кешеләр белән бер рәттән әле монда беренче тапкыр сәхнәгә адым башлаулары инде ул барыбер ничектер курку хисе, каушау дигән әйбер бөтен кешеләр буладыр инде әлбәттә. Ләкин ул аннан соң онытыла инде, әйбәт кенә эшләп китергә язсын барлык яшьләргә дә шулай ук дип телисем килә. Менә бу ансамбльдә эшләвең синең бу чыннан да үз теләгең беләнме? Яисә инде менә син бит инде безнең әңгәмәбезнең башында әйтеп киттең, бу стабиль эш урыны дип индеме? Яисә менә шушы ай сайын бер хезмәт хакын алып барыр өчен генәме? Әйт әле. Юк инде әлбәттә. Ай сайын хезмәт хакы алыр өчен башка җирдә дә эшләргә буладыр дип уйлыйм мин. Монда эшләр өчен синең үз күңелең тартырга тиеш. Син җырны, сәнгатьне яратырга тиеш. Әгәр дә үз эшеңне яратмасаң, анда эшләп булмый. Үз үзеңне тыеп, менә кирәк инде дип эшләп йөрүнең мәгънәсен күрмим. Килешәм. Чыннан да синең белән бит инде ул елларында бик күп яшь егетләр, кызлар килде эшкә, әмма бөтенесе бүгенге көнгә кадәр эшләми коллективта. Син инде менә чыннан да 9 ел бу инде аз гомер түгел. 10 елдан бит инде бездә атказанган артист исеме бирәләр, 10 ел ким дигәндә эшләргә кирәкме? Менә сиңа да алла бирсә инде атказанган исеме алырга, минем уйлавымча инде ким дигәндә 1 ел калгандыр дип уйлыйм. Шулай исемне аласың киләме, әйт әле, шындыр исем менә. Аласы килә, килми дип әйтеп булмый инде. Әгәр өчен шушы атказанган исемне аласы килә. Килә, бөтен артистның киләдер инде ул. Килми дип әйтәсе килми. Килми дип әйткәннәрнең дә аласы килә инде, аның дөресен генә әйткәндә. Чөнки барыбер андый исем, әгәр дә инде шуңа шул исемгә лаек дип табып, әгәр дә шул исемне бирергә уйласалар, әлбәттә без бик рәхмәтле генә булабыз. Калдырабыл үткәннәрдә кайгылы хисләреңне, шатлык аша бәхет килә, белә ул көткәнеңне. Бәхет өчен яшигәле бүген дә иртәгә дә ташып тора яшәү дәрте. Менә әйдәле хәзер бераз гына инде гаилә тормышы турында сөйләшеп китик. Инде күп кенә кешеләрнең, менә бигрәк тә кызларның инде беләсе килә торгандыр, бу егет өйләнде микән, гаиләсе бар микән дип, менә сөйләп кит әле үзеңнең гаилә хәлең турында да. Өйләнгән инде, күптәннән өйләнгән, 2 малаем бар, 2 малай Аяз, Амирхан исемле улларым бар, хатыным бар, Айсылу исемле, матур гына яшәп ятабыз. Хатының минем белүемчә ул бит шулай ук җырлый, әмма инде һөнәре аның җырчы түгел, шулай бит им? Һөнәре җырчы түгел инде хәзер, экономик өлкәсендә. Яшьрәк вакытта инде ул да шулай җыр белән мавыга иде, җыр бию шулай. Ну, гаиләдә экономистның булуы бик яхшыдыр дип уйлыйм инде мин. Гаиләдә бер җырчы булгач җитә дә торгандыр, име? Җырчы җырлый, экономист акча саный. Дөрес, гаиләдә ансы да бик мөһим. Менә син яшь кеше буларак, бит инде менә яшь җырчы буларак дип әйтим мин, яшь кеше буларак гомумән, менә шушы 85 еллык тарихы булган ансамбльдә нәрсә белән риза түгел, нәрсәне үзгәртер идең? Менә гомумән, әгәр дә сине менә бүген сәнгать җитәкчесе яисә директор итеп куйсалар, ансамбльдә нәрсәне үзгәртергә теләр идең? Мин нәрсә үзгәртергә теләр идем дип әллә нәрсә аерым әйтә алмыйм, инде аерым әйтә алмыйм. Дөньялар тыныч булсын иде дип телибез инде хәзерге заманда. Шунысы иң мөһиме. Ансамбльгә килгәндә сәнгатьне, халыкның сәнгатькә, халыкны якынайтасы килә. Ничектер күбрәк игътибар итсеннәр иде сәнгать өлкәсенә, бу дәүләт тарафына да кагыла инде. Шундый гына теләгем бар. Калган әйбер үзебезнең барысы да Аллага шөкер дип кенә әйтәсе килә.
Менә бит инде хөрмәтле дуслар, безнең ансамблебезнең алтын фондын тәшкил иткән җырларыбыз гомумән алар буыннан буынга күчеп килә. Алтын фонд дип атала, чөнки алар буыннан буынга күчә. Алтын хәрефләр белән язып куйларлык бу безнең халкыбызның иҗади мираслары. Менә чыннан да шушы җырларыбызны өлкән буын, урта буын һәм менә инде алмаз кебек яшь буын артистларыбыз башкаруы бу инде безнең милләтебез өчен, безнең халкыбыз өчен зур дәрәҗә һәм инде зур киләчәктер дип уйлыйм, чөнки менә яшьләребезнең халык җырларын үзләре теләп башкарулары һәм менә шушы коллективта инде үзләре теләп иҗат итүләре бу инде бик зур мактауга лаек һәм безнең татар халкының, милләтебезнең, гомумән татар фольклорының, татар сәнгатенең киләчәге бар дигән сүз. Алмазга тагын да зуррак иҗади уңышлар телисебез килә. Аңа инде үзенең уйлаган бөтен теләкләре тормышка ашсын дибез. Һәм инде шушы сәфәрләр, шушы юллар тагын алда бик күп булсын әле дип телибез.